Гомер буе көтә, эзли кеше. Берәү таба алмаган бәхетне. Эзли газап, эзли ләззәт аша. Байлык, сарайларны, тәхетне. Кем өчендер бәхет туган йорты. Кемгәдер ул газиз әнисе. Жанны эретерлек кышлар җыры. Җәйге болыннарның хуш исе. Бәхет бит ул кышкы айлы төндә күктә җимелдәгән йолдызлар. Бәхет бит ул язгы аяз көндә каңгылдашып кайткан кыр казлар. Бәхет көндә иртән ашыкканда җан яртысы булган эшеңә. Сабыйларың сагынып кич кайтканда. Бәхет хәтта шунда кешегә. Бәхет булган көнне күрмәгәнгә күп кешеләр танымый бәхетне. Бәхетен югалтканчы күрә алганы бу дөньяда була бәхетле. Бәхет гомре бары бер мизгелдә. Бәхет озын еллар агышы. Югалтканнар кабат эзләгәндә. Кадерен белгәннәрнең табышы.